Сәлам малайлар һәм кызлар. Сезнең белән DJ Вас һәм сез Татар музыкаль авангард программасын карыйсыз. Гадәттәгечә шоу-бизнесның соңгы яңалыкларын, җырчыларның тормышлары белән таныштырырмын. Һәм традиция буенча кунакка таныш җырчыгызны чакырып, аның белән кызыклы интервью оештырырмын. Шуңа өстәп бу сезонда чыккан яңа музыкаль альбомнар белән дә таныштырырга исәпләп торам. Бүгенге программада Ранил Нуриев кыз эзләп Барселонага киткән, Эльмира Сулейманова энесен армияга озаткан, Мурат Гайсинны Башкортстан военкоматы эзли. Бу елы йолдызларны Твиттердан эзләрбез, җырчыларның яңа альбомнары, Татар музыкаль авангард премиясе, ә кунакта Алинә Баширова. Син минем янымда клибы белән кызларның тынычлыгын бозучы яшь җырчы Ранил Нуриев чынлыкта ирекле егет икән. Моңарчы очрашып йөргән кыз бар иде, хәзер исә йөрәгем буш дип белдерә ул безгә. Кызлар идеаль егетне күз аллаганда, аның гашык булып җырлар иҗат итүен, салкын акыллы булып четрикле мәсьәләләрне җиңел генә хәл итүен телиләр. Тик бу сирәк күренеш. Бу яктан Ранил уникаль егет, үзе җырлый, үзе иҗат итә. Шушы көннәрдә үзе язган ялгышу җырына клип төшерергә планлаштырып йөри. Кызу ритмдагы Син минем янымда клибыннан аермалы буларак монысы талгын кигә. Хисләр йөрмәсенә алып китәрдәй видео булачак икән. Моннан тыш Казан юридик институтын бетергән егет эчке эшләр бүлегендә дә хезмәт куя һәм туктаусыз сәяхәт итә. Әле яңа гына Германиядән кайтып төшкән Ранил озакламый Барселонага очасын әйтте. Бәлки ул анда үзенең мәхәббәтен очратыр. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер. Мин бөтен дөньяны кошарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер. Тауларны күчерергә мин инде әзер. Син минем янымда, Мин синең янымда. син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер. Тауларны күчерергә мин инде әзер. Мин бөтен дөньяны кошарга әзер. Бу көннәрдә Эльмира Сулейманова бик теләсә дә күз яшьләрен яшерә алмый. Чөнки ул туганнан туган энесен армия хезмәтенә озаткан. Эльвир белән арабыз 10 яшь. Әнисе якты дөньяга китерсә, мин аны үстердем, шуңа ул миңа бик якын дип уртаклаша яраткан җырчыбыз. Энесе өчен бик борчылса да, Сулейманова егет кеше армия хезмәтен үтәргә тиеш дип саный. Әнисе итәгеннән аерылып, бу тормышта үзен хәл итәргә тиешле сораулар барлыгын һәр ир-егет белергә тиеш. Андыйлар белән тормыш юлын үтү дә җайлырак ди ул. Үзен әнә шундый уйлар белән тынычландырып, 3 көн җырлый-җырлый энесенең проводларын әзерле җырчы. Эльмирга иҗади уңышлар, ә Эльвирга армия хезмәтен уңышлы гына үтәп кайтуын теләп калыйк. Сине күзләрдә очраттым бәгырем, ашкынды йөрәгем тик сиңа. Хисләреңне үзең белдердең тынгына, яратам дип әйттем мин сиңа. Мин сине күзләрдә очраттым бәгырем, ашкынды йөрәгем тик сиңа. Хисләреңне үзең белдердең тынгына, яратам дип әйттем мин сиңа. Кышып йөрим кызларны дип җырлап йөрүче Мурат Гайсинны тамашачы бик яратып кабул итте. Сәхнәгә яңа гына аяк басуына карамастан, яшь җырчы үзенең тәүге дискында әзерләп өлгергән. Шибәрлеге таланты белән бер рәттән безнең халык әйтмешле ниндидер сөйкемле сөяге бар егетнең. Тик моның шулай булуын Уфа шәһәренең военкоматы гына аңламый икән. Шуңа күрә егеткә Уфа-Казан юлларын таптарга туры килә. Хөрмәтле Уфа военкоматы, сезгә зур үтенечебез бар. Муратның урыны сәхнәдә дип уйлыйбыз. Җырласын Мурат. Тимәгез. Ишетәсеңме, йөрәк сызлый, күз яшьләрем сыймагач. Күрәсеңме, болытларда йылый, юатырга син булмагач. Ишетәсеңме, йөрәк сызлый, күз яшьләрем сыймагач. Күрәсеңме, болытларда йылый, юатырга син булмагач. Атна сайын җырчыларны контакт социаль челтәрендә күзәтә идек. Узган программада шәхси сайтларында карап чыктык. Яшьләр арасында популяр булган Twitterны да искә төшерик әле. Эстрада вәкилләренең кайберләре Twitterда кыска хәбәрләр язырга ияләшеп китте. Дөрес, аларның саны әлегә аз. Шуңа күрә булганнарын карап чыгыйк.
Вероника Кузнецованы Twitterда күзәтеп баручылар җырчы кызның ничек итеп ял иткәнен укугына түгел, күрү бәхетенә дә ирешәләр. Яр җырчы ял иткән җиреннән кызыклы фотографиялар урнаштырып бара, яңа кием сатып алса да, шунда ук фотографияга төшереп Twitterга урнаштыра. Аңлавыгызча, Twitterны күбрәк яр җырчылар куллана. Шуңа күрә Twitterында еш кулланучы икенче җырчы Гөлназ Батталова. Соңгы твитларыннан шуны белдем. Кызыбыз яңа җыр яздырачак. Ледниковый период мультфильмын караган һәм урындык буяган. Калган яңалыклары кызыксындырса, үзегез кирип карагыз. Заман композиторларының иң популяр булган Оскар Усманов Twitterда нәрсә яза икән? Оскар әфәнде су куенырга өлгергән. Һәм андагы чисталык өчен чын күңелдән борчыла. Ә менә үзе ашаган кура җиләген шунда ук фотографияга төшереп, Twitterга куеп, мине дә, сезне дә кызыктырырга теләгән ахрысы. Twitterына язмаган булса, Алмаз Курбанов, Экс-Шакур, ә хәзер инде Әмирхан Курбановның бөкедә утырганда үзенең машинасында ручнигын куеп йоклап алганын белмәстә идек. Мине дә Twitterда вакыт-вакыт карарга онытмагыз. Сирәк язсам да татар музыкаль авангард программасына кермәгән кызык моментларны урнаштырып барырга сүз бирәм. TMTV каналы Twitterда шулай ук бар. Ләкин нигәдер безнең администраторы бик ялкау булып чыккан әле. Ике генә твит калдырган. Әгәр сез безнең каналга язылсагыз, бәлки твитлар санында арттыр. Хәзер татар музыкаль авангард премиясе өчен көрәшүче чираттагы номинантларны игълан итәчәкбез. Аңа кадәр алдагы атналарда игълан ителгән номинацияларында искә төшереп китик әле. Алар өчен тавыш бирү әле дә дәвам итә. Иң яхшы ир-ат җырчы номинациясендә Мөнир Рахмаев, Ленар Сайфиев, Салават Минниханов һәм DJ Радик сынаша. Иң яхшы хатын-кыз җырчы номинациясендә Ландыш Нигъмәтҗанова, Мәликә, Алина Баширова һәм Вероника Кузнецова. Иң яхшы төркем номинациясендә Эссе группасы, Айфара төркеме, Казан егетләре һәм барыгызга таныш Зөләйлә. Иң яхшы дуэтлар номинациясендә Мөнир Рахмаев һәм Вероника Кузнецова дуэты, DJ Радик һәм Сөмбел Билалова, Эмиль Азатулла һәм Мурат Гайсин, Эссе төркеме һәм Ландыш Нигъмәтҗанова. Ә бүген без иң яхшы ремикс номинациясендә катнашучыларны белербез. Шулай итеп, иң яхшы ремикс номинациясендә катнашучылар: Мөнир Рахмаев "Сине сөям" җырына ремикс. Ландыш Нигъмәтҗанованың "Үп мине" җырына ремиксы. Эссе төркеме "Мәхәббәт ул синең шикелле" ремикс. Илмира Нәгыймованың "Ярап димим" җырына ремикс. Яраткан җырчыларыбыз өчен тавыш бирүдә сез дә катнашыгыз, чөнки һәр номинантның язмышын нәкъ менә сез билгелисез. Номинантларга тавыш бирү өчен 11-31 номерына ТМА сүз белән башлап, җырчының номерын язып, SMS җибәрегез. ТМА премиясе һәм номинантлар турында тулырак мәгълүмат белү өчен ВКонтакте группабызга һәм сайтка рәхим итегез. Әлеге минутта минем кулымда Барс Медиа продюсерлык үзәге чыгарган 5 альбом бар. Шуларның беренчесе Ленар Сайфиевныкы. Әлеге альбомның исеме Ленарның җырындагыча "Көтәм" дип атала һәм әлеге альбомда төгәл 18 җыр. Шушы фотографияларыннан күренгәнчә, Ленар Сайфиев үзенә матур гына фиолетовый төстә куртка сатып алган. Чираттагы альбом Айрат Сафин исемле яшь башкаручыдан. Әлеге башкаручының продюсеры DJ Радик, ягъни Радик Яруллин икәнен беләсез, чөнки берничә тапкыр аның турында без үзебезнең программада да сөйләдек, хәтта трейлерында күрсәттек. Айрат Сафин үзенең дискын "Һәркемнең үз язмышы" дип атаган һәм әлеге альбомны карап чыкканда "Һәркемнең үз язмышы" дип аталучы җыр шулай ук бар һәм ул DJ Радик белән бергә җырланган. DJ Радикның үзендә күреп була арткы фотографиясында. Инде шушы яшь җырчы белән сез кызыксынсагыз, рәхәтләнеп кибет киштәләрендә сорый аласыз. Алдагы җырчы безнең Илшат Яппаров исемле, миңа әлегә таныш булмаган җырчыдан. Аның турында әллә нәрсә әйтә алмыйм, чөнки үзен бик якыннан белмим. Бәлки популяр булып китер һәм барыбыз да Илшат Яппаровның исемен телгә алып сөйләрбез әле. Һәм кулымда минем ике иң чибәр татар эстрадасының иң чибәр кызлары яздырган 2 альбом калды. Шуның берсе Илмира Нәгыймованыкы. Аның турында да без сөйләгән идек. "Ярап димим" дип аталган әлеге диск җырчының 18 композициясын керткән.
Һәм ахыргы 2 трегы миңа бик ташы, чөнки алар ремикс вариантта. Инде олылар өчен әмкәй йөрәгем, гүзәл авылым, назлы гөлем дип аталышы җырлар минемчә бик тә хуш килер. Һәм соңгы диск Алина Башировадан. Клибы да шулай атала, альбомы да шулай атала, аның хиты да шулай атала, әлбәттә исеме Үпкәлә миңа. Әлеге кызның беренче тәүге альбомы, шуның өчен җырчыны яратып тыңласагыз, бу альбомны бүген үк сатып алыгыз. Рәхмәт. Бу җырчы кызыбыз турында интернетта да, гәҗитләрдә дә күп шауладылар. Сәбәбе эротик фотосессияда. Бу вакыйга ничек тәмамланган, тамашачыларның аңа карата фикере үзгәргәнме, хәзер үк белербез, чөнки кунакта Алина Баширова. Ялганы белән мәхәббәтне төзи алмассың, ялганчылар тотылау синдә калмассың. Ялган белән мәхәббәтне төзи алмассың, ялганчылар тотылау синдә калмассың. Җәй отпусклар сезоны. Күпләребез инде белә, җырчылар, йолдызлар җәй көне үзләренең отпускларын нәкъ җәйгә планлаштыра. Һәм әлбәттә инде шушы отпуста алар ял итәргә китәләр. Алина Баширова бу шушы җәйдә отпуск алган микән, каядыр барып ял иткән микән, яисә планлаштыра микән? Дуслар, сәлам. Айваз, сиңа да сәлам. Хәлләрем Аллага шөкер әйбәт, сорамасаң да ярый. Мин сорыйсы да түгел идем. Мине бары тик отпускын гына кызыксындыра. Усман. Алла берсә бер көннән соң мен отпускага чыгам. Иртәгә буламы бу? Юк, тан Бу иртәгә берсе көнгә була бу, көнешем. Шуннан соң отпускага чыгам, Алла берсә. Димәк, берсе көнгә Алина Баширова Италияга, Франциягә яисә Турцияга ял итәргә китәчәк, аңлауча. Юк, Айваз, минем өйдәге эшләрем бар, генераль уборка ясыйсы бар. Тәрзәләр юлмаган. Отпускын аласың син 2 атнага, әйме? Әйе. Һәм 2 атна буе Алина Баширова өендә тәрәзәләр Юк яшәп. инде, юк. Яңа сезонга күлмәк тиктерәсе бар әле. Бу синең яңа сезон күлмәгеме әллә исә? Мәйтәм тиктерәсе бар әле. Тиктерәсе бар. Юк, мин сиңа шуңа күрә сорыйм. Бу синең яңа сезон күлмәгеме, иске сезон күлмәгеме? Шунда яңа сезон. Ну, яңарак кына алган инде күлмәк. Яңа сезонга диген. Юк, сәхнәгә кия торган күлмәк, мин аны Алла берсә отпускада тиктерәм. Иң матур күлмәк. Күлмәк турында сөйләшә башлагач, бер кызыклы, зур гауга күтәргән, тавыш күтәргән факт искә төште. Синең белән бәйле. Әлбәттә, нәрсә турында икәнен аңлыйсыңдыр. Интернетта күп сөйләштеләр моның турында, күп гайбәт саттылар. Әлбәттә, бу эротик фотосессия. Алина Башированың әле гомумән татар эстрадасында, татар җырчылары арасында беренчеләрдән булып батырчыланып дип әйтегән диеме, ясаган фотосессия, кыз кеше ясаган фотосессия. Әлеге теманы күтәрәсе килми янәдән, әйме? Ләкин менә үзеңнең фикереңне генә беләсе килә. Син менә шушындый халыктан шушындый реакцияны көткән идеңме? Әллә башка реакция булыр дип уйлаган идеңме? Айваз, мин бер нәрсә дә көтмәдем. Бу минем шундый кичкенә хыялым иде. Мин үземнең мораль яктан көчле хатын икәнлеген исбатларга теләдем. Әле син беләсеңме, фотографияга төшкәнче һәм төшкәчтен дә шушы мораль яктан көчле икәнлеген исбатладың. Нигә чыгып әйтәм мин, әйме? Башка җырчылар минемчә моның кадәр басымнан соң ничектер куркып калырлар идеме? Ләкин синдә бер куркуның кичкерә генә өлеше дә күренми, әйме? Син ничек бар шулай калдың һәм минемчә әле бу беренче адымнар гына. Башка эксклюзив. Бу яктанмы? Бу яктан түгел. Менә башка эксклюзив адымнар ясарга син әзерме? Әйтик, үзеңнең тышкы кыяфәтең буенча, күлмәкләре стилен алыштыру буенча. Ой, нинди яктан син мине күрәсең әле? Менә әйтик, чәчләреңне зәңгәргә буяп, пирсинг куеп, Юк, ул якка бөтенләй карама. Юк, бу минем стиль түгел. Мин андай әйберләрне үземдә яратмыйм. Пирсинглар борыннарда, иреннәрдә, телләрдә, тагын кайсы җирләрдә инде бар. Ул әйберләрне мин яратмыйм. Менә кардиналь рәвештә нәрсәне үзгәртә алыр идең. Нинди адымга барыр идең? Үзеңдә генә үзгәртү түгел, бәлки нинди адымда. Беләбез бит, Анджелина Джоли үзенең нәрсәсе белән популяр, ул да булса балаларны, үзенең булмаган балаларын үзенә ала торган иде, әйме? Әй, син дә миңа шуны әйтәсеңме? Бәлки шундыйрак берәр адым булыр. Әле үзенеке юк. Шуның өчен булмас микән берәр шундый адым? Юк. Юк әле. Кардиналь адымга әлегә әзер түгел алайса. Юк, андай белән. Менә әйләнеп кайтсак, эротик фотосессияга әлбәттә мине күп кенә радио тыңлаучыларны, телевизор караучыларны борчыган сорау, ул да булса, якыннарын ничек караган икән әлеге адымга. Якыннарың синең әти-әниләрең, сөйгән ярың
фотосессия гәҗитләрдә интернетта күренгәч кенә белделәрме? Әллә исә инде Алдан ук инде. алдан ук Алдан ук. алар белән киңәшләштең. Әлбәттә инде. Һәм алар Шуңа берсе- күрә алар якыннарымда инде. Һәм алар Алар белән. берсе дә каршы килмәде, әйме аңламыйча? Юк. Юк, бер иптәш кызым әйткән, ул теге мине яманланмады да, теге дөрес тә эшлисең дип тә әйтмәде. Шундай нейтраль позиция алды инде ул. Соңыннан инде мин бөтен кешене тыңлап, нәрсә Үзеңнекен эшләргә булдың. Үземнекен эшләргә булдым. Ә син еш шулай эшлисең менә. Әйе. Киңәшләрен сиңа күп бирәләр бит, инде, Ләкин барыбер үземнеңчә эшлим. Нигә алайса сиңа продюсерлар? Син бит продюсерларның тимим. Продюсер әлбәттә инде миңа җырлар үзе сайлый һәм инде миңа туры килгән җырларны инде сайлый теге килешә торган җырлар һәм килешми торган җырлар уңа бирми дә инде. Димәк, син үзеңчә ул яктан бәхетлеме? Синең Әйе. продюсерыңның Аңлый. зәвыгы Әйе. синең зәвыгыңа туры Әйе. килә, диме? Әйе. Син эстрадада ничә ел Алина? Менә официаль рәвештә. Официаль, алла берсе эше була, барста. Барса медиада. Шушы эстрадада үткәргән 3 елда, син инде төшерергә өлгердең клип, чыгардың альбом, концертларда катнашасың. Үзеңнең эшләгән эшләрең белән, яулаган үрләрең белән, нәтиҗәләрең белән син канәгатьме? Һәм бәлки уйлыйсыңдыр, шушы 3 елда мин күбрәк эшләр идем дип. Айбас, әлбәттә инде мин канәгатьмен, ләкин тагын әзрәк мин тырышырым. Ә син ялкаулымы үзең? Менә тормышта, иҗатта гына түгел, ялкаумы син? Юк, ялкау түгел. Син- Мин бик бирелеп эшлим эшкә. Әгәр дә эш миңа ошаса, күңелемә туры килсә, һәм бу эштән теге русча әйткәндә польза, Файда. файда, дөресрәге, татарча файда. Һәм инде ялкау түгел мин. Демәк, максатлар куйсаң, менә Эшлим, максатыма мин шуны килем. куйам. Анысын эшлисең, әйме? Әйе. Ялкау түгел. Бик шәп. Алина, миндә бер теләк уянды, әйме? Сиңа берәр матур бүләк ясыйсы килә минем, әйме? Нәрсә алырга теләр идең? Гомумән, син бүләкләр ясарга яратасың, бүләкләрне алырга яратасыңмы? Бар төрле категория кеше. Шуннан да мин элегрәк аптырый идем. Бүләкне алырга яратучы кешеләр күп инде алар, әйме? Бөтен кеше бүләк алырга ярата. Ләкин бар шундый кешеләр бүләкне үзләре менә шундай бик тә матур итеп ясап, кешегә бирергә яраталар. Син нинди категориядә? Мин бик үзем бүләк алырга яратам. Матур бүләк. Хатын кызның кайсысы яратмый инде аны? Һәм үзем дә бик матур бүләкне бүләк итәргә яратам. Менә нәрсә бүләк итүләрен теләр идең шушы җайда сиңа? Син туган көнең кайчан? Узды инде. Узды. Син өлгермәдең. Өлгермәдем. Ләкин мин сиңа шулай да Ләкин әле алдагы туган көнем бар әле. менә шуңа әзерләнәм дә инде мин әкрен генә. Нәрсә бүләк итүләрен теләр идең? Бу дөрес түгел бер яктан караганда, ләкин менә нинди бүләк аласың килер иде синең? Ул булсын зурмы, ул булсын ул бәлки кичкенә, ләкин истә калырлык. Менә ниндирәк бүләк булсын иде ул? Беләсеңме, ул сорауга килгәндә җавабын бик кыен табарга. Һәм мин сиңа менә хәзер шулай тиз арада әйтә алмыйм. Димәк, минем Алина Чөнки- Башировага, әйе. Бүләкне булай итеп үлчәп булмый. Зурмы, бәләкәйме? Аны бит әле теге кем сиңа әле бүләк итә? Менә анысы да бар. Шуңа күрә минем Алина Башировага әзерләп куйган BMW X5 автомобиле кызганча каршы үземдә кала. Мин Алинага әлеге автомобильне бирә алмыйм. Гафу ит, Алина, әйме? Аңлыйм. Алина, мин әлеге сорауны күп кенә хатын-кызларга бирәм, җырчы хатын-кызларга, әйме? Гадәттә алар иҗатны һәм карьераны бүлә алмыйлар. Син дә шушы ике фронтны алып барган кеше буларак, син ничек булдырасың бүгенге көндә? Ничек итеп үзеңнең шәхси тормышыңны һәм иҗатны, бигрәк тә карьераны алып барасың? Һәм әлбәттә инде шуңа карата сорау, ничек моңа шушы якын кешең карый? Ой, өлгерәм инде Айбас. Белмим, ничектер өлгерәм инде. Килеп чыга инде. Аллага шөкер, әлеге вакытта тегендә дә, монда да өлгерәм. Ләкин бит аларның икесенә дә бер үк вакытта басым ясап булмый. Һәм әгәр дә гаиләгә күбрәк игътибар итә башласаң, синең беразына карьераң туталып тора. Әгәр дә Ансы шул дөрес. җырга игътибар ясый башласаң, синең гаиләдә кайбер проблемалар башланырга мөмкин. Анысы Әмма сире бармы әллә аның берәр икесендә бер юлы уңышлы алып баруның? Юк. Әзрәк инде тукталып каласың. Тегендәме, я тегендәме инде? Ансын үзең сайлайсың, кайсы сиңа мөһимрәкме, кайсы беренче урында торамы? Әгәр дә син җырчы профессиясын сайламасаң, нинди эштә эшли алыр идем дип уйлыйсың? Бүгенге көндә синең бер профессиядә эшләвеңне беләбез.
Мин әлеге профессияны Кем әйтте әле сиңа? Эзләдем, таптым. Шулаймы? Син килер алдыннан син турында бик күп мәгълүматлар укыдым. Википедияга кирип чыктым. Да, точно. Һәм ләкин бу секрет мәгълүмат, хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге мәгълүматны миңа сезгә әйтергә ярамый. Ә менә Алина Баширова кем булыр иде? Җырчы булмаса, кем булып күрә үзен? Бәлки Шафкат Туташы булыр идең син. Бәлки теге яки бу компанияның матур итеп күзекләр Генеральный киеп, директор. вот. Генераль директор булыр иде. Әйе. Нинди компанияның? Бар бит төрле компаниялар. Үзеңә якын, син бит инде әйтик, Газпромның генераль директоры буламысың? Син бит газга аны кадәр мәхәббәт юктыр, шулай бит. Мин үземә бер Хатыңызга күбрәк инде аларның Фабрика ачырый. Фабрик, итек фабрикасымы? юк инде итек түгел. Алина Баширова деген алтын шундый язылу итекләр чыга башласа, белерсез кем чыгар икән. Нинди фабрика? Кием тектереп. Кием тектирү. Әйе. Димәк, син Чөнки үземә дә мин теге сәхнә киемнәрен уйлап чыгарам, тектерәм. Һәм инде һәм беләсеңме, мин уйлап торам, синдә беренче теләгең әлеге фабриканы кешеләргә матур кием сатуда түгел, ә Алина Башированың көн саен яңа кием булудадыр. Шулай бит? шулайдыр инде. Шулайдыр инде. Әйе. Кешеләр сатып алса ала, алмаса алмый, иң мөһиме миндә матур кием. Анысы дөрес. Юк инде. Алды. Фабрика ачсаң, аны бит эшләргә кирәк. Аны бит сатырга да кирәк. Нәрсә син ачасың? Борчылма, генераль директор ул фабрикада сатмый. Бар тик матур кәнәфидә генә утыра Алина. Мин сән кичкенә генә серне ачам. Да? Ә менә үзең хәзер генераль директор, шундый лидер позициясын күрсәтсәң, син тормышта үзең лидерме? Тормыштамы? Әйтик, Менә ситуация. минем гаиләдәме? Әйе, синең гаиләдә. Икебездә лидер. Алай була алмый. Син ялганлама, Нишләп? пожалуйста, миңа. Була. Чөнки әзрәк кешене хөрмәтләргә кирәк, аның мнениесен тыңларга кирәк. Дөрес, шул вакытта үзеңне дә тыңлата белергә кирәк. Да. Шулай итеп, гаиләдә ике лидер. Бер казанга ике тәкә башы сыймый дип әйтәләр бит татарларда, әйме? Менә шуның кебек. Ничек итеп инде ул ике лидер? Мин әле ышаныр идем, икесе дә лидер булмаса. Икесе дә Айваз. аутсайдер булса гаиләдә. Айваз. Ничектер яшәп булыр иде. Һәр кешенең үзенең принциплары бар. Һәр кеше үзенчә яши, ничек аңа яхшы, ничек үзен ул хис итә. Менә безнең гаиләдә шулай. Бер-берсен хөрмәт итәргә һәм Юл куйырга. мнениесен, Фикерен? әйтергә һәм шуннан Һәм шушы фикерне тыңларга. тыңларга. Әлбәттә. Дөрес. Ә менә тормышта син үзең лидерме? Әйттең бит, мин генераль директор булам дидең, әйме? Лидер буларак Бармы? менә бер төркем Бар. кешеләрне үзең артыңнан алып бара алыр идең. Бар. Мин бәләкәй чактан ук шундый. Революцияга, әйттеңме? Кеше балаларын алып китәм. Әллә кая. Һәм югалалар иде. Әйе. Һәм кечкенә генә әбисе, Алинаның әбисенең йортында итекләр тегәләр иде, тегү фабрикасында. Сиңа кем әйтте әле? Бу информацияны да белдем мин, Сиңа Алина, кем бу әйтте? информацияны да белдем. Алина, клип турында сөйләшә башладык та без һәм кинәт кенә тукталып калдык. Бүгенге көндә синең ике клибың бар, әле менә соңгысы эшләнде. Яңа гына чыкты, эфирларга һәм шуны әйтергә кирәк. Беренчедән тәбриклим шундый сыйфатлы клип белән. Зур рәхмәт. Әлеге клипны карап чыккач, шуннан да башка клиплардан аермалы буларак ниндидер бер көнбатыш Запад дип әйтәген, димме? Америка төсмерләре кирде. Мактыйм әле. Чөнки мин һәрбер килүче кунакка шулай дип әйтәм инде. Һәрбер килгән кунакның клибы үзенчәлекле, мин әйтәм. Мин сиңа үзеңне әйбәт дип әйтәм, әйме? Юк, шуннан да. Әйбәт клип. Ышанам. Әлеге клип озак эшләндеме? 4 көн. 4 көн төшерелде, идеялары белән бергә. Идея булды минеке. Теге син хәзер сорарсың, нишләп ул сиңа килде ул? Нишләп сиңа килде ул идея? Нишләп хәзер сөйлим. Беренчедән безнең дуслар бик күп. Теге яңа гына өйләнешкән парлар. Һәм читтән бит ул һәрбер гаиләнең проблемасы күренеп тора бит инде. Аларның характерлары төрле. Теге аның үзенчә эшлисе килә, тегенеке үзенекенчә. Һәм шуннан килеп чыга инде шоу. Әйтик, Иранның футбол карасы килгәндә хатыңызның әлбәттә инде сериаллар Менә карасы бар, килә. шунысын да алырга. Һәм бу вакытта килә ярдәмгә әлбәттә инде психолог. Әйе. Син моның турында озак уйладың, төннәрен йокламадың. Чөнки иртә белән бер теге минем дустым да түгел, русча әйткәндә знакомый инде. таныш. Әйе. Психологны аларга ярдәмгә бирде инде. Шуннан соң алар психологка барып кайттылар. Шуннан да Син инде хәзер инде клипның сюжетын сөйли башладыңмы әллә тормыштанмы бу? Тормыштан нәрсә идеясе каян килде дип инде. Һәм шуннан китте инде. Бу идеяны алдым инде. Шуннан да психолог аларның тормышында Аларның тормышларын җайлады. җайлады, аларның тормышларын җайлады. Һәм
Bu ideyini alır kaldım. Klip төшерергә булдым. Менә хәзер Үземә дә танышлар, бик танышлар барды дисең, име? Һәм миндә кичкенә генә бер уй фикер туды әле, име? Шушы психологка Алина Баширова үзе бармаган микән? Минме? Барганы бармы психологларга булган бармы? Ул психологка барганым юк. Димәк, башкасына барганың бар. Бардым. Так, әйдә, сөйләп җибәр. Бардым. Ул бик теге дәрәҗәле профессиональ психолог булып чыкмады. Чөнки бик әйбәт психологмын. Минемчә, кыен табарга. Һәм алар сирәк. Сирәк. Алина безнең татар музыкаль авангард программасының нәкъ шул исем астындагы премиясы бар, име? Син моның турында беләсең һәм менә сине без сайлап алдык. Иң яхшы хатын-кыз номинациясында претендент буларак, име? Бүгенге көндә сайлау бара. Шуның өчен менә нәкъ сиңа җибәрсеннәр өчен тавышларын, нәкъ сине сайласыннар өчен син хәзер телевизор караучыларга үзеңнең теләкләреңне, тәкъдимләреңне әйтә аласың. Шулаймыни? Буламы? Әйе. Кадерле дусларым, мин сезнең өчен җырлыйм һәм алга таба да менә шушындый матур җырлар яздырырмын. Һәм сез минем өчен тавыш бирерсез дип бик өметләнеп калам. Һәм менә шундый позитив нотада сиңа зур рәхмәтләр әйтеп, Алина, без инде сау булашырбыз да. Рәхмәт килгәнең өчен, рәхмәт һәр вакыт шулай елмаеп торганың өчен. Һәм рәхмәт белән генә булмый, кассага 2000 акчаны саларсың. Салырмын. Пока. Сөйләгез, гаилә тормышыгыз ничек? Мөнәсәбәтләрегез нинди? Гаилә дә яхшы, мөнәсәбәтләр дә яхшы. Әйе, әлбәттә. Гаиләдә кайсыгыз лидер? Минемчә, икебез дә. Нәрсә көләсең? Тинтәк. Мин? Тинтәк? Син тинтәк. Туктагыз әле, тукта, тынычланыгыз. Хәзер сезгә сорау. Сез аны яратасызмы? Әйе, яратам инде. Сез аны хөрмәт итәсезме соң? Син нәрсә, мине хөрмәт итмисеңме? Кит, утырма монда. Туктагыз әле. Әйдә, барысын да яңадан башлыйк әле. Ынтылды яну көйләр, тынып калды күңелләр. Әйдә иркән, әйдәле син, сәбәбен тапкан булып. Юри үпкәләп йөргәлә, йөрәгемне яндырып. Үпкәлә миңа үпкәлә, дәшмичә дә йөргәлә. Yalgızımны kaldırıp, bitlerimden bir übüp al, bitlerimden bir übüp al, soңгысы diyeni bulup. Üpkele miңа üpkele, deşmişe de yürgele. Sağındırıp, yalandırıp, üzegimni özgele, üzegimni özgele. Sağındırıp, yalandırıp, üzegimni özgele, üzegimni özgele.
Татар музыкаль авангард программасының 7-нче эпизоды ахырына якынлашты. Киләсе чыгарылыш төгәл бер атнадан. Ахырдан кушып шуны әйтәсем килә. 7 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр күрү яхшырак. Безне карагыз. TMTV каналы бүтән татар эстрадасы. Сезнең белән булдым мин, DJ Вас, һәм минем алыштыргысыз дустым iPad. Пока.